Чираттагы кытлау сәламебез Яңа Земница авылында туып, шушында гомер кичерүче якташыбыз Бульхиева Магиря Ильясовнага юлланачак. Бүген ул үзенең матур тулган көнен каршылый. Аңа Алланың ярдәме белән 87 яшь тула. Әлеге матур гомер бәйрәме белән, олы тантанасы белән аны ихластан, олы кызы Җәмилә, кияве Исхак, оныгы Ришат, тормыш иптәше Ирина, оныкчасы Камилка, Илхам, тормыш иптәше Лиля, оныкчасы Алмаз, Илмира, кызы Камилә, оныгы Рафаэль, тормыш иптәше Венера, балалары Динар, Диана, кызы Нурҗиган, кияве Александр, уллары Марат, тормыш иптәше Вероника, оныкчасы Вероника һәм Ульяна, Наил, тормыш иптәше Елена, балалары Илнар һәм төпчек улы Шамил, хатыны Рәзидә, оныгы Айрат кытлыйлар. Яраткан, газиз, сөекле, бердәнбер, иң якын кешебез, әниебез, әбекәебез. Менә синең матур тулган көнең җитте. Бу якты бәйрәмең көнендә сиңа иң беренчедән барчабызда олы рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Мәрхүмә әткәебез урыны җәннәттә булсын. Аның белән бергә сез безне, балаларыгызны тәрбияләп үстереп, олы тормышка аяк басарга ярдәм иттегез. Безнең гаиләләр шәһәр күләмендә дә, авыл күләмнәрендә дә абруй, ихтирам яулаган гаиләләр. Сезне белмәгән һәм хөрмәт итмәгән кешеләр дә авылда бик аздыр. Үзегезнең матур яшәешегез белән безгә дә, бала оныкларыгызга да гомерлек үрнәк булдыгыз. Әнкәебезнең бүген дә сүзе гаиләдә иң мөһиме. Ул кирәк чакта киңәшендә, үгет насихәтен дә бирә. Юлдан тайпыла башласак, вакытында туры юлга кайтарып кисәтүендә ясый. Яратканыбыз безне, рөхсәт ит сине чын күңелдән кытлап, башлап сиңа саулыклы, иманлы, озын гомер теләргә. Безнең яныбызда гел шулай җылыңны өләшеп, безне мәңге бала итеп яшәт. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур тулган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Алда инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы, зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрен белеп, яшәрбез хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Кадерле әбекәем, дип аерым сүзләр белән дәвам итә оныкларыгыз. Без синнән еракларда яшәсәк тә бел, синең хакта уйламаган, сине сагынмаган минутыбыз да юк. Бала чакта биргән назыңны хәзер сагынып яшибез. Башларыбыздан сыйпап алган җылы кулларыңны искә алабыз. Әгәр сине ялгыш кына рәнҗеткән булсак, зинһар гафу ит. Бел, без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Озак яшә безне шатландырып, насыйп итсен йөзгә җитәргә. Йөзгә җитеп, аны узып китеп, артыгында яшәп китергә. Кадерле Магиря Ильясовна, бала оныкларыгыз һәм оныкчаларыгыз юллаган бар теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм алдагы җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Üzlerinde sağışta var kilip közgüge karı. Ağardı sul indelip enkey çeçlerin tarı. Bizge yine bağışlandı var gemerin yaşavın. Senin güngel gizgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Bizge yine bağışlandı var gemerin yaşavın. Senin güngel gizgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Güngelinde koman aksul gemirlerin boyuna. Gül beznegine uylisin, unutup üzüngü turunda.
Bizge yine bağışlandı bar gemirin yaşaving. Senin güngel kezgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Bizge yine bağışlandı bar gemirin yaşaving. Senin güngel kezgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Birtikleri de gitme sanar va seni kürgenni. Üzüngüne bilesindir nişe gitip tüzgenni. Bizge yine bağışlandı bar gemirin yaşaving. Senin güngel kezgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Bizge yine bağışlandı bar gemirin yaşaving. Senin güngel kezgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Senin güngel kezgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Ak çeçlerin enkeyim.